Видео күзәтү, сақшы белән икшәр пост, әтиәниләр кертелми. Балаларның быелгы җәйге ялы җитди контрольгә алыначак. Татарстанда күпме бала ял итә. Юлламаның бәясен кайтарып булырмы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шуннан да быелгы җәйге яллар, алар үзенчәлекле булачак. Монда соңгы вакыйгаларны да искә алабыз һәм әле узган елны пандемия булу сәбәпле шикләнүләрне дә исәптә тотсак, шуннан да быел нидә үзгәрешләр көтелә икән, Симон әфәнде? Уку йылы бетәргә санаулы көннәр калып бара. Менә җәй җитүгә беренче булып, әлбәттә, мәктәп яны лагерьлары эшли башлаячак. Алар инде планга кертелгән. Быел республика күләмендә җәмгысе 57,075 бала мәктәп яны лагерьларында ял итәчәк. Булардан тыш, Мәгариф һәм фән министрлыгы системасында балаларның 4,690 балага ял оештыру каралган. Менә быел 75% кертеләчәк һәм 75%-ка тулачак дигән. Узган ел 50% иде. Үзгәрешләр сизеләчәк менә кеше саны ягыннан, чикләүләр ягыннан. Гомумән элеккеге менә нормаль рәвешкә дип әйтик. Без кайчан әйләнеп кайта алырбыз икән? Кайчан әйләнеп кайтырбыз микән дип мин түгел әйтә алмыйм, ләкин шуны әйтеп китәс килә, соңгы узган ел һәм бу елгы ел безнең 3нче елдан аермалы буларак ул гомумән башка. Беренчедән, узган 50% булса, быел 75%, без инде көткән 200% булыр дип һәм хәзерге вакытта шуның аркасында күпчелек әтиәниләр хәтта балаларын җибәрә алмыйлар, чөнки базалары тулы. Бу бер. Икенчедән, бу елны әтиәниләр узган ел юньле ял булмагач, бу елны күпләп җибәрергә тырышалар, бу 2. Һәм гомумән узган ел белән бер ошай бер бар, территорияга бернинди әтиәни дә килә алмый. Һәм гомумән безнең саклау чаралары, сез әйтмешли видеонаблюдение һәм башкалар, алар бермә-бер артты. Профильле аланнарның теге профиле алда бара иде, хәзер беренче чиратта әтиәниләргә куркынычсызлык алга килеп керә, чөнки бездән шалтыратканда профиль сорамыйлар, бездән шалтыратканда сорыйлар пожарный, МЧС, антитеррор һәм башкалар бармы дип. Куркынычсызлык арта, ләкин шул ук вакытта әтиәниләрдә курку да арта бит әле. Менә балалар янына керә алмау. Султания ханым, әтиәниләр шул ук менә бу без тагын инде мәктәп вакыйгаларын искә төшерсәк, әтиәниләрдә курку хисе артмыймы? Менә баланы мәсәлән шул ук 20 көн буе күрә алмыйм дигәнрәк фикерләр. Аннары балам чыннан да куркынычсызлыкта микән, ул анда бер хәл булмас микән дип борчулар арттымы хәзер әтиәниләрдә? Әлбәттә, инде бу әтиәниләр тарафыннан бу борчылу, курку хисе ул элек-электә бар иде. Хәзер инде ул тагын да артты шушы хәлләрдән соң. Иң беренче чиратта әтиәниләр куркынычсызлык турында уйлый баланың, теге юнәлешендә түгел, бер нәрсә дә түгел. Һәм инде әтиәнинең үзенең курку хисен балага бирәдә, шуның аркасында балалар да куркып кала. Барыргамы, юкмы дигәндә. Әтиәниләргә бераз тынычланырга кирәк бу очракта. Аларга ышанырга кирәк. Әгәр дә аларның беләселәре килсә, анда тәрбиячеләрнең ничә ел эшләүләрен, андагы педагогларның ничә ел эшләүләрен һәрберсендә исәптә тотып, белешеп, һәрберсен алдан белешсәләр, монда куркырлык бер нәрсә дә юк. Балаларны лагерьга җибәрү ул бик кирәк. Ничен дигәндә, бала мөстәкыйлькә иренә һәм олы тормыш юлына аяк басырга иренә. Һәм дә инде менә шушы телефон, телевизорлардан, компьютерлардан бераз читкә китә. Без бит әле менә шул куркынычсызлык ягы дибез, ел саен нәрсәнер яхшыртырга дибез. Наилә менә шуннан да тикшерүләр хәзер күбәеп китәме? Оештыручыларга әлбәттә шул җәйге ялны менә әзерләүчеләрнең җилкәсенә тагын да зурак йөк төшә дигән сүз. Булай да инде моңа кадәр шул ук битлекләр киепрен тикшерү, дистанцияләрне саклау анда узган ел таләпләр күп иде. Хәзер әле моның өстенә куркынычсызлык таләпләре дә өстәлә. Менә ул яктан эш арттымы сезнең? Әллә ул киресенчә инде моңа без күптән килергә тиеш идекме? Без һәр вакыттагыча иң беренче чиратта әти-әниләр алдында җаваплы. Шуңа күрә ниндидер законмы, закон түгелме, без иң беренче чиратта бу куркынычсызлык таләпләрен тудырырга тиеш. Әйе, менә хәзер тикшерү килә дип куркып кына түгел, җаваплы рәвештә. Шуңа күрә теге температура үлчәү, әйтик, безнең шәхси сак хезмәте бар. Бездә русча әйткәндә тревожный кнопка дип атала инде. Ул кнопка бар администраторның кул астында һәр вакытта. Әле соңгы көннәрдә бигрәк тә шундый хәлләр, безнең ишек бикле һәр вакытта. Килгәч звонокка баскач, кыңгырауга баскач, кем килгәне күренә. Хәтта чит кеше булса, танымаган кеше булса, без инде ишек ашагына да сөйләшәбез. Сезгә нинди сорау, нинди мәсьәлә, шундый рухта. Шуңа күрә тикшерү, тикшермәү генә монда төп критерий түгел дип саныйм. Бездә иң беренче үзебездә булырга тиеш җаваплылык. Һәм дә таләпләр бар икән ниндидер, аларны билгеле үтәргә тырышырга кирәк. Шуңа омтылабыз.
Шуңа тырышабыз. Лагерьлар әзерме, Семен әфәнде, быел? Хәзер менә ниндирәк шартлар үтәлә, барысы да менә инде без хәзер 100% балаларны кабул итәргә һәм барлык таләпләргә җавап бирердәй дип әйтеп буламы? Шәһәр яны лагерьлары балаларны кабул итәргә әзер. Минем менә башта куелган сорауга кайтып, шуны әйтәсем килә. Менә әти-әниләр балалары янына бит алар шәһәр яны лагерында гына киләләр. Безнең бит әле республика күләмендә Кара диңгез буена барып ялны оештыру практикасы да бар. Менә без Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан 600 балага, шул исәптән 62 ятим балага Кара диңгез буенда ял оештырачакбыз. Анда бит теләге булган чиракта да әти-әниләр бара алмыйлар. Сменалар уңышлы, яхшы уза. Бүгенге көндә шәһәр яны лагерьларында балаларны кабул итүгә педагоглар да әзер, вожатыйлар да, остазлар да әзер. Балаларга менә ниндирәк лагерьлар кирәк? Без әйтәбез инде төрле темаларга, төрле юнәлешләр буенча ләйсә менә балалар нәрсәгә өметләнеп килә шул лагерьларга бүген һәм аларны бер яктан гаҗәпләндерергә кирәк, икенче яктан алар барлык шул әйткәнебезчә таләпләргә җавап бирергә тиеш. Кызыклы һәм файдалы үткәреп буламы менә урталыкны табып барлык лагерьларда да? Әлбәттә, һәрбер айдаман, һәрбер команда сменаны ниндир кызыклы итәргә тырыша, ниндир яңалыклар кертергә тырыша, заманча итәргә тырыша. Бар 2 лагерь, менә мин күп лагерьларда эшләгән булды. Ул оздоровительный лагерь, менә гади генә инде анда бассейн, ашату, шулай кызыклы программа. Инде менә сәләткә килгәндә ул бөтенләй башка лагерь. Анда инде һәрбер бала инде аңлап, анда шәхесләр белән танышырга, үзеннән шәхес үстерергә килә. Менә оздоровительный лагерьларда балалар күбесенчә инде ял итәргә киләләр. Ашарга тәмрин иттереп, бассейнда су керергә, ләкин шулай да без аларны аннан ничектер рухи яктан баетып җибәргә тиешбез. Һәм менә ниндидер юмык балаларны, ниндидер кыю булмаган балаларны шулай ниндидер аларны күңеленә үтеп керә торган якларын табып, аларны үстерергә тиешбез. Монда бит әле тагын бер миссияләрнең берсе ул безнең республикада милли мәсьәләләрне үстерүдер әле. Балаларны нидер милли рухта тәрбияләү. Шуңа да менә бу юнәлеш буенча безнең лагерьлар җитәрлек. Менә сез эшләгән лагерьда булсын, ансы аңлашыла. Калганнарында менә моңа тагын нидер басым ясыйлармы? Минемчә, бу елны бигрәк тә туган телләр елында бу аеруча алга рәткә чыгып килүче зур максатларның берсе проектлар һәм аланнар, гомумән әйткәндә 3 ай нишләргә кирәк? Балалар җәйне үткәрәләр яисә әбидә, яисә аланда. Әбидә ул татар телен булай да өйрәнәчәк, чөнки әби русча синең белән сөйләшми. Менә аланда моның үстендә республикада зур эш эшләнелеп килә һәм ул сәләттә генә түгел, гомумән кайныклар аланнарында, фән һәм мәгариф министрлыгы тарафыннан үткәрелүче аланнарда, шулай ук яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан үткәрелүче аланнарда әлеге юнәлешкә аерым финансирование булып бирелгән дип әйтик, аерым йогынты ясалган һәм бу өлкәдә республика быелны бик зур адымнар ясый. Монда без әйтәбез, урталыкны табырга, наилә чыннан да менә кызыклы да, файдалы да һәм шул вакытта баланың күңелендә истә калыр, әти-әниләр дә борчылмый торган. Менә ничек табырга бу урталыкны? Буламы аны гомумән табып? Әллә бер лагерь мәсәлән бер төрле юнәлеш буенча эшли, икенчесе мәсәлән бер өстенлек менә сез ниндирәк юнәлешләрне алга сөрәсез? Бездә инде безне лагерь дип атасаң, ул бик зур исем булыр безнең өчен, чөнки без аны җәйге смена дип атыйбыз. Безнең инглиз телендә бара торган җәйге смена, көндезге смена бу. Балалар тулысынча инглиз теле мөхитенә килебләгә, алар көне буе бары тик инглизчә генә аралаша һәм өйләренә кайтып китә кич белән әниләре янына. Бу көндезге менә мондый сменаларның кулаягы нәрсәдә бар шундый әти-әниләр чыннан да балаларын җибәргә курка. Каядыр беренчедән менә ниндидер куркынычсызлык сәбәпләр аркасында, икенчедән әйтик гигиена ягыннан да булырга мөмкин. Вакытында чәчен юмый, вакытында киемен алыштырмый, тагын шундый. Әниләр шундый бар бит инде. Шуңа күрә кич белән өенә кайта, юына, икенче көнне чиста кием белән килә. Менә бу уңай ягы бар. Бездә шулай, без программаны үзебез төзибез. Балалар өчен тулысынча һәр нечкәлекләрен, һәр ягын карап, нигездә ул бездә инде моңарчы инглиз теленә өйрәнгән балалар өчен. Бу 7 яшьлек, 8 яшьлек балалар, әле мәктәпкәчә яшьтәге балалар дип әйтергә мөмкин инде.
инглиз телендә күпмедер инде аралашкан, күпмедер белгән балалар өчен бик күңелле үтә, хәтта узган елгы сменадагы балалар быел әти-әниләрен мәҗбүр иттеләр дип әйтергә мөмкин инде, яңа путевкалар алырга быел алар киләләр. Нансы иң яхшы күрсәткечтер инде, әгәр дә бала әйләнеп кайтса, ләкин барлык очракларда да алай түгел шул. Сантония ханым, менә балаларны ничек әзерләргә, әти-әниләрне лагерь алдыннан менә ниндирәк киңәшләр бирергә. Шунда әти-әниләр курыкмасын өчен, балалар менә икенче елга шулай әйләнеп кайтсын өчен, менә нәрсәгә әзер булырга балаларга лагерьга барырга? Иң беренче баланың теләгеннән башка җибәрергә кирәкми лагерьларга. Икенчесе балалар үзләре теге карый белгән очракта гына урын җыя белү монда, ансы да керә, үзенең киемнәрен җыю, үзенең әйберләрен җыю, үзен карау һәм инде теге әти-әнидән башка тора алу мөмкинчелеге булган очракта гына җибәрергә кирәк. Бу 7-9 яшьтән баланы лагерьга җибәрергә була, әзер булган очракта. Төрле балалар бар бит әле. Мәсәлән, кемгәдер гомумән лагерьга бару кирәк түгел. Кемнәр алар? Кемнәргә рөхсәт ителә лагерьга барырга, кемнәргә киңәш итмәс идегез, мәсәлән? Монда авырту дип әйтеп булмый инде аны, теге Ниндер психик тайпылышлары булган, мәсәлән, психик балалар. тайпылышлары булган балалар дип әйтик, аннары медицина учреждениеларыннан алар бит инде справкалар әзерлиләр. Бу очракта карарга кирәк инде баланың сәламәтлегенә, физик сәламәтлегенә дә, психик сәламәтлегенә дә игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә бала эмоциональ яктан теге бик тотарынкы түгел икән, бу очракта инде бераз гына кичектереп торырга кирәк. Бездә мәктәп янында лагерьлар эшлиме әле ул практика? Ничегрәк бара ул? Һәм гомумән алганда менә төрле профильле, төрле смена фән, ниндирәк менә юнәлешләрдә һәм сайлау мөмкинлеге зурмы әти-әниләргә бүген? Менә мин башта шуны әйтеп үзем әле алмас. Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан балалар йортларында тәрбияләнүче балаларга җәй буена лагерьда ял оештырыла. Булардан тыш менә коррекцион мәктәптә укучы, интернат мәктәптә укучы балаларга да җәйге ял оештырыла. Аннан соң безнең мәгариф министрлыгы тарафыннан җәй буена 51 программа тормышка ашырыла. Җәйге лагерьлар кысаларында. Алар фән буенча да булырга мөмкин. Әйтеп узарга кирәк, Рәсәй Федерациясе мәгариф министрлыгы тарафыннан хәзерге җәйге ялны оештыру ул сәламәтләндерү программасы гына түгел, белем бирү һәм сәламәтләндерү программасы дип атала. Моны беренче чиратта бөтен Россия балалар үзәге Бөркеткәйдә тормышка ашырдылар. Менә шуннан соң инде хәзер ул программаны без бөтен төбәктә дә тормышка ашырабыз. Җәйге лагерьларда быелгы бәяләр турында рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыру. Бүген без балаларның җәйге ялы турында сөйләшәбез. Безгә рекламадан соң Зөлфия да килеп кушылды. Зөлфия, үзегезнең лагерь турында сөйләшеп китәсе иде. Менә нәрсәләр башкарасыз, ниндирәк юнәлеш буенча эш алып барыла сездә? Biz балалар сменасы традицион рәвештә ул милләтебез хәзинәләре дигән смена оештырылып килә. Җәй көнне ул 2000 елдан алып оештырыла. Һәм бу елга да ул планлаштырылган. Һәм без инде үзебез эшлибез чит регионнарда яшәүче татар балалары, татар яшьләре белән. Шуңа күрә күбесенчә аларга игътибар бирелә. Сменада катнаша чит регионнарда шулай ук. Сез милли мәсьәләләргә менә игътибар бирәсез. Без шулай ук әлеге мәсьәләне күтәргән идек инде. Шулай ук менә чит ил регионнарындагы татарлар нәрсәсе белән аерыла, аларга ниндер махсус программалар, юнәлешләр әзерлисезме? Нәкъ менә шул эшне алып барабыз да инде, чөнки лагерьнең аның максаты да шушы сменаның татар теленә, аның татар гырыф-гадәтләрен, традицияләрен һәм йолаларын саклау, татар телен саклау, аларга шушы юнәлештә белем бирү, ниндидер мәгълүмат бирү инде. Һәм быелгы җәйге лагерьда ял итү бәяләр турында сөйләшә башлаганчы, Татарстан яшьләр эшләре министры Дамир Фәттаховның да фикерен тыңлап үтегәннәр дәвам иттерербез. Балаларның ялын мөмкин кадәр уңайлы итү өчен кэшбэк системасы эшли башлады. Бу ата-аналарга түләгән путевкаларның 50%-ын кайтару мөмкинлеге бирә. Бүгенге көндә лагерьлар балаларны кабул итәргә әзерләнә. Күпләре ремонттан соң беренче тапкыр ачыла. Балалар белән көн буе бергә булачак айдаманнар махсус буларак үтте. Сменалар барлык куркынычсызлык таләпләрен исәпкә алып оештырыла. Балаларның җәйге каникуллары файдалы һәм
күңелле үтәр дип ышанабыз. Балаларның гомумән ял итү кыйммәткә чыгамы, Семен әфәнде, бәяләр нинди? Ул менә аңлашыла, ярты бәяне кайтаралар ди, ләкин барлык әтиенләрнең дә кесәсенә киләме? Без бит әле монда мәсәлән нидер мохтаҗлар бар, аларга аерым менә оештырылганмы яллар, шулай ук һәр даим булганча? Мохтаҗларга да, аннан соң катлаулы гаиләдә тәрбияләнүче балаларга да, андый балалар бездә 1391, алар да җәйге ял белән оештырылган җәйге ялда катнашачаклар. Аннан соң менә әйткәнемчә, Кара диңгез буенда үткәрелә торган сменаларда безнең 600 бала катнаша дип әйткән идем бит инде. Менә бу кэшбэк системасы аларга кагылмаячак. Чөнки безнең путевкалар дәүләт тарафыннан түләнелә. Сменада катнашучы балалар бары тик юл хакын гына кайтаралар. Ул бүгенге көндә 15 мең сумны тәшкил итә. Республика күләмендә үткәрелә торган шәһәр яны лагерьларында катнашучы балаларның юлламаларының әти-әниләр кертә торган өлеше 5700 сумны тәшкил итсә, 7500 сумны тәшкил итсә, мәктәп яны лагерьларында ял итүче балаларның юлламалары әти-әниләр тарафыннан 570 мең сум күләмендә генә түләнелә. Димәк, монда әгәр дә без ниндер шәхси лагерьларны алабыз икән, калганнарын егер, шунда бүгенге әти-әниләр кесәсенә сукмыймы ул артык бәяләр? Һәм 50%-ны кайтаруда исәпкә алганда бәяләр ничегрәк дип саныйсыз? Дөресен генә әйткәндә, монда теге яхшылап әзерләнгән табын янга килгән шикелле. Телисеңме, сиңа бушка дигән аланда бар, телисеңме, сиңа кыйммәтле аланда бар. Һәм алар барсыдагы аланнардагы һәм базалардагы инфраструктура белән бәйле. Ягъни син телисең икән, бассейнлы, өстәмә мөмкинлекле базага барырга телисәң, акчаны да күбрәк түлисең. Әгәр дә телисең икән шатырлы аланда торырга, гомумән акча түләмичә дә барып кайтып була. Кэшбэк дигәннән, әлеге кэшбэк программасы белгәнебезчә 25-нче, ягъни бүгеннән башлап үз эшен башлады. Аның этаплары бик күп, дөресен әйткәндә, һәм әлеге кэшбэк программасына эләгү өчен әти-әниләр махсус туроператорлар белән договорлар төзеп шулай эшләргә тиешләр. Анысы бер, икенчедән күпчелек әти-әниләр инде 25-нче майга хәтле түләде һәм күпчелек оешмалар алар әлеге системадан бу елга баш тартып торалар. Һәм куллана алмый инде, әгәр дә моңа кадәр төзегән булса. Алар инде аны кайтара да алмый, шуңа күрә алар бу елны әти-әниләр арасында низак чыкмасын өчен әлегә бу елны өйрәнеп торып, киләсе елдан инде өр-яңадан кушылырга телиләр. Гомумән алганда, әлеге программа нигезендә республиканың бар күпмедер квотасы акчалары ягыннан һәм шундай ял бирү оешмалары бу программага керәләр әлбәттә. Бу кызыктырыр микән, Султан ханым, ничек уйлыйсыз? Кешеләрне, әти-әниләрне шулай ук мөмкинлекләре бик булмаган әти-әниләрне ашы кэшбэк системасы санын арттырырмы? Мондай система булганда әти-әниләрнең мөмкинчелекләре күбрәк булачак. Һәм халык күбрәк барачак, балаларын да җибәрә. Балаларга кирәк ял. Шәһәрдән ял итү кирәк балаларга. Ниндирәк юнәлешләр популяр бүген? Менә шунда инглиз теле дип әйттек, чит илләрне сайлыйлар, сезнең әле ошны көндезге ял итүдә дигән система бар. Менә гомумән нәрсәләр бүген популяр? Хәзер бит мәктәпләрендә төрлеләре бар. Шул ук балалар бакчасы да, кайдыр анда татар теле булса, инглиз теле булсынмы, ул анда башка ниндер берсе мәсәлән спортка юнәлдерелгән, икенчесе сәнгатькә. Менә ниндирәк юнәлешләр бүген популяр дип әйтеп була балалар арасында? Мен инде теге һәркем үз каланчасыннан торып кына фикер йөртә ала дигәндәй, безнең өчен ул билгеле телләр өйрәнү юнәлеше хәзерге вакытта популяр булып тора. Һәм хәзер карап торам, менә коллегалар арасында да бик күп нәкъ шушы юнәлешне тәкъдим итүчеләр. Шәһәр эчендә ниндидер паркларга чыгып ял итүне тәкъдим итәләр, ниндидер киноларга барып ял итүне тәкъдим итәләр. Тоташтырам, катнаштыр дип әйтергә була инде. Шәхсән үзебезнең балаларга килгәндә спорт юнәлеше кызыклы. Аннары үзебезнең бала менә сәләткә ел сайын 2 сменаны калдырмыйча йөрде, үсеп җиткәнчә кадәр кызык. Сәләтнең теләсә нинди смена булса да ярый. Тел буламы ул, биләрдә буламы, нинди булса да ярый. Чөнки күңелле, чөнки саф татарча сөйләшәләр. Ансы аерым мөхит инде. Ансы аерым мөхит, шуңа күрә монда чыннан да мин килешәм фикер белән, монда баланың үзенең теләгенә карарга кирәк. Аның нәрсә теләвен, нинди юнәлешкә, кем өчендер музыка кызыклы, кем өчендер спорт кызыклы, кем өчендер телләр кызыклы. Шуңа күрә
Шундай фикерде булды. Балалар орамасын үшін, ялықмасын үшін ләйсәм, нәрсе эшләргә кирәк? Мәсәлән, кемдер бит инде 21 көнгә дә җибәрә баласын. Алар инде булай да ел дәвамында мәсәлән укый, әле тагын мәсәлән шул ук укыту системасы белән инде телләр өйрәтеп булсынмы, ул анда тагын үй эшләрендә биргән кебек булып, менә арып кайтмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Менә алдагы сорауга кайтканда, әйттек спорт, телләр һәм сәнгать диде бит инде. Бүгенге көндә IT шулай ук алга кем сөрә, чөнки балалар компьютерда, телефонда индер проектлар ясап, аларны яклап, индер грантлар ала, һәм менә сәләт тә шушы ништеп әйтим инде башлангыч чоры шуның. Шунда алар башлап җибәрәләр һәм искә күтәрәләр. Балаларны менә бу сорауга килгәндә, менә орамасын өчен, инде шунда ял итеп кайтсыннар өчен нәрсә эшләргә кирәк? Безнең плансетка булдан ул карала, анда мероприятиялар дип әйтик инде, җыр, бию, ашау, йөгерү, спорт, алар барсы да норма буенча куелган, шуңа күрә алар арымыйлар. Арысалар да ул инде рәхәт ару була. Корокны шундай сменаның ахырында без җыелабыз шәмшеккә һәм әйтәләр: "О, без шундай арыдык, ләкин бу шундай рәхәт ару булды, безгә бу җитмәячәк" дип китәләр. Димәк, әле шулай ук монда балаларның да әле кызыксынуы кирәк бит. Һәм аларның әйткәнемчә менә төп күрсәткеч ул киләсе елга да барасы килү. Ниндирәк яңалыклар кертә Зөлфия сез менә? Шунда кешеләр үзгәрү белән, тормыш та үзгәрә бит безнең. Еллар үзгәрү белән шул ук менә IT юнәлешләр барлыкка килә дип әйттек. Менә сез программагызда нәрсәләрне үзгәртәсез? Без нәрсәләр үзгәртәбез дип, һәр елны ниндидер яңа үзгәрешләр эзлибез инде, һәр елны нәрсәдер өстәргә тырышабыз. Хәзерге вакытта да шул программаны төзегәндә дә шулай ук менә бездә бит инде, бездә мәсәлән татар теле дәресләре бар традицион рәвештә, чөнки регионнан килә балалар. Һәм шул дәресләрдә дә аларга бик игътибарлары китмәсен өчен инде ниндидер кызыксындырулар булдырырга, ниндидер русча әйткәндә хәзерге вакытта фишкаларда эзлибез, әйдаманнар белән дә сөйләшеп, буны программага кертәбез. Шул рәвешле ничектер программаны кызыклы, бай һәм балаларга бүгенге көндә актуаль ясарга тырышабыз инде. Лагерьлар турында мәгълүматны гомумән каян табып була? Интернеттан гынамы син әфәндем? Менә кайда мөрәҗәгать итәргә, бәлки аерым махсус ниндер органнар эшлидер аның буенча? Башланган сорауны дәвам итеп шуны әйтәсем килә. Менә регион ара сменалар үткәрелә. Актанышның бүләк лагерында, Булгарда үткәрелә торган, безнең Мәгариф министрлыгы тарафыннан үткәрелә торган сменаларда, әлбәттә татар теленә зур игътибар бирелә. Булардан тыш минем әйтеп үтәсем килә. Әле бит менә өстәмә белем бирү дигән термин бар, әйме? Менә шул өстәмә белем юнәлешләре буенча сменалар үткәрү хәзер бик кулай. Туризм буенча, балаларны техник түгәрәкләргә тарту, техник юнәлештә, менә безнең 26 майда Костер лагерында инде техник иҗат буенча смена башланып китәчәк. Әгәр дә безнең Мәгариф министрлыгы сайтында мәгълүмат урнаштырылган, без үткәрә торган сменалар турында кызыксынучылар булсалар, алар 294-95-70 телефоны буенча элемтәгә кереп, үз сорауларына җавап таба алырлар. Ләсә кай сорауга, димәк, лагерьларга бәйле булган. Игорь, менә элеккеге мәсәлән ял итүләр белән хәзерге ял итүне чагыштырып буламы? Аерыламы алар бер-берсе белән? Мин үзем 11 елда бала булып бардым. Һәм хәзерге вакытта мин булган аланнарда нәрсә аерыла? Ул беренчедән инфраструктура. Президент программасына эләккән аланнарга хәзер килеп керсәң, анда кызыл каләмнән барган шикелле. Бу беренчедән. Икенчедән, хәзерге вакытта телефоннардан һәм шул планшет, компьютерлардан ял итсеннәр дисәк тә, аланнарда аларсыз мөмкин түгел, чөнки IT һәм бүгенге көннәрдә ничек кенә сәер булмасын, балаларга социаль челтәрләр кызык. Һәм әлегә анда юнәлеш юк, ләкин минемчә киләсе елга инде ниндидер аланда, бәлки TikTok алан булыр. Һәм минемчә моңа инде әкрен генә бара. Балаларга ул кызык. Әти-әни менә нәрсәгә тел яхшы, нәрсәгә IT яхшы, нәрсәгә спорт яхшы. Бу балага да кирәк. Моны әти-әни дә аңлап бетерә, чөнки менә бу үч юнәлеш аны үстерә. TikTokны бүгенге көндә әти-әни аңламый, ләкин балага ул кызык. Һәм ул әти-әнисен ничек тә булса сөйләштереп бетереп, әлеге сменага уланы җибәрәчәк. Элеккеге ял белән хәзерге ялны бер-ике әйбердә генә чагыштырып була. Ул традициялар, ул шундый ук әйбәт, әйдаманнар, җитәкчеләр, ләкин бу инде күпкә, татарча әйткәндә, комфортныйрак. Хәзерге балалар, Султания ханым, мөстәкыйлме алар? Аларны менә җибәрергә буламы? Чөнки хәзер бит инде балаларын саклап, яклап кына йөртәләр, өреп кенә дип әйтик. Хәзерге балалар мөстәкыйльлектән чыгып баралар. Шуның өчен менә бу лагерьлар кирәк. Мөстәкыйльлеккә иренсен өчен. Социализация диләр инде, җәмгыятькә яраклашыр өчен кирәк бу лагерьлар. Әти-әниләр балаларны теге инкубатор условияларында хәзер тәрбияли баланы. Шуның өчен баланы бераз гына менә шушы кул сузылган ераклыкта тотырга кирәк үзеңнән. Нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу ел балаларның ялын оештыруда нәрсә таяныктасы булырга тиеш?
Куркынычсызлык. Шуннан башладык та бит инде тапшыруны. Куркынычсызлыктан. Куркынычсызлык ул безнең өчен кирәк. Әти-әниләр, улы кешеләр өчен, балалар өчен билгеле күңелле булу кирәк. Күңелле булсын сменалар. Куркынычсыз һәм күңелле. Таләпләр үзгәрә, шартлар арта, димәк, ничек кенә булмасын, иң мөһиме балаларыбыз куркынычсызлыкта һәм яхшы шартларда ял итсеннәр иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.